Хайырлы ерте, эфирда Татарстан яңалыклары, студияда Ания Гыйбадуллина. Безнең бүгенге чыгарылышта. Башкалада уңайлыклар арта, Казанда яңа паркларны, сулыкларның яр буйларын төзекләндерү дәвам итә. Республикадан ни өчен суга батып үлүчеләр арткан, коткаручылар башкала пляжларына рейдка чыкты. Осталыкка тәүге адымнар Казанда Апуш балалар татар театр студиясының беренче спектакле күрсәтелде. Татарстан президенты Рустам Минниханов Россия мусульманнарының үзәк диния нәзарәте рәисе Россия югары мөфтие Тәлгат Таҗетдин белән очрашты. Традицион кыйммәтләрне һәм күп гасырлык рухи мирасны саклау турында сөйләштеләр. Очрашу Татарстан хөкүмәте йортында узды. Шулай ук дини объектларны торгызу һәм төрле диннәр арасында татулыкны ныгыту мәсьәләләре буенча фикер алыштылар. Республиканың хөкүмәт йортында Татарстан президенты кадрлар резервының яңа составы тәкъдим ителде. Онда катнашучылар министрлыкларда, муниципалитетларда, ведомствора, оешмаларда җитәкче вазифаларга кандидатлар буларак карала. 27 майда Татарстан президенты кадрлар резервында катнашучыларның билгеләнгәндә өстенлеккә ия булу турындагы указга кул куйды. Хәзер исемлектә 192 кеше бар. Алар Рустам Миннихановка үз проектларын тәкъдим итте. Быел Казанда 9 җәмәгать киңлеген төзекләндерәләр. Салават күпере һәм Ныкса торак комплексларында, яңа парклар, балыкчы бакчасында йөгерү юлы, Юнысов мәйданында бакыр колонкасы ясыйлар. Зур Зәңгәр күл яраларына гранит җәяләр. Иң зур проектларның берсе Зур Зәңгәр күл янындагы территорияны төзекләндерү. Быел ярларны саклау чаралары күрелә. Зур Зәңгәр күл ярлары гранит, композит шпунтлар һәм туфрак грунты белән ныгытыла. Авария хәлендәге агач күперне дә алыштырырга җыйналар. Большое голубое озеро это Зур Зәңгәр күл казанлыларның, бирәк тә сәламәт яшәү өчен алып баручыларның, ел әйләнәсенә кыйнучыларның яраткан урыннарының берсе. Кешеләргә ял итү, кешею өчен мөмкин кадәр күбрәк уңайлыклар тудырырга кирәк. Быел Казанда барлыгы 9 җәмәгать киңлеге төзекләндерелә. Салават күпере һәм Ныкса комплексларында яңа парклар, балыкчы бакчасында йөгереш юлы, Юнысов мәйданында бакыр колонкасы. Иске Татар бистәсенең үзәгендәге Фатих Кәрим һәм Абдулла Тукай урамнарындагы зур булмаган скверлар яңартыла. Без үз алдыбызга җәмәгать киңлекләрен төзекләндерү буенча комплекслы бурычлар куябыз. Аларның күбесендә эшләр алдагы елларда дәвам итә. Бу комплекслы процесс халык белән аерым элемтә булдырырга мөмкинлек бирә. Кече Аккыш күле паркын төзекләндерүне дә төгәлләргә планлаштыралар. Кече архитектура формалары һәм навигация белән җиһазландырырга телиләр. Паркта күбрәк чәчәкләр үстергә җыйналар. Һәм мастер-класслар зонасында медиа экран урнаштырыла. Шунда хастаханә хезмәткәрләре һәм пациентлары өчен чаралар үткәрелә. Быел Казанда җәмәгать киңлекләрен төзекләндерү буенча 9 проектны гамәлгә ашырырга планлаштыралар. Аларның 8-е уңайлы шәһәр тирәлеген формалаштыру федераль проекты буенча башкарыла. Моның өчен 943 миллион сумга якын акча бирелгән. Азилә Батырханова, Ралина Абрамова, Владимир Юрков, Татарстан яңалыклары. Татарстан Башкортстан парламентарийләре Нефтекамский шәһәрендә милли мәдәниятләрнең рухи яктан һәм халыклар традицияләрен үстерүдәге роле турында фикер алышты. Профильле комитетларның уртак утырышында мәдәниятләрнең күп төрлелеген саклап калу юллары анализланды. Очрашуда Татарстан һәм Башкортстан парламентлары рәисләре Фәрит Мөхәммәтшин белән Константин Толкачев катнашты. Парламентның шушы һәм башка хәбәрләре белән Гөлназ Ибраһимова таныштыра. Нефтекамскида 60-тан артык милләт вәкиле яши. Күпчелеге татарлар, руслар, башкортлар, марилар. Татарстандагы кебек мәдәният ара багланышлар һәр вакыт милли сәясәтнең нигезе булды. Шәһәр паркында милли калейдоскоп фестивалендә халыклар мәдәниятен, гореф-гадәтләрне, телләрне үстерү турында фикер алыштылар. Милли мәдәни үзәкләр көнкүреш үзенчәлекләре төрле һөнәрләрне аш-суны тәкъдим итте. Аларга берәү дә битараф калмады. Парламентарийлар хәзерге милли мәгариф турында башкорт гимназиясе педагоглары белән сөйләште. Белгечләр белем алуда тигез шартлар булдыру, туган телне тирәнтен өйрәнү мөмкинлеге белән таныштырдылар.
Татарстан һәм Башкортстан парламентларының мәгариф һәм мәдәният буенча комитетлары бер ел элек Актаныш районында очрашкан иде. Ул чакта сүз туган телнең мәдәни багланышларны үстерүдәге роле турында барды. Бу юлы милли мәгариф буенча закон чыгару инициативаларын федераль дәрәҗәдә үз вакытында бергәләп күтәрергә, гастрольләр, театр турлары, иҗади проектлар алмашуны дәвам итәргә килештеләр. Эти вопросы, они неснимаемы с повестки дня. И сегодня идет живой разговор, знаете, профессиональный разговор среди депутатов, прибывших сюда на гостеприимную башкирскую землю. И я думаю, мы насыщаем друг друга формами, методами дальнейшей работы. Мы живем не в вакууме, мы живем в конкретной среде. И в этой среде мы должны выстраивать такие отношения, которые будут интересны, комфортны тем этносам, которые проживают на наших территориях. В нашей республике они характерны тем, что во многом имеют общую историю, общий язык, культуру и, наверное, общее видение перспектив своего развития. Константин Толкачев Татарстан Дәүләт Советы комитеты рәисе Ойрат Зариповка Башкортстан парламентының мактау грамотасын тапшырды. Предложение проводить такие встречи чаще и с участием других комитетов. Я считаю, что это здорово, потому что это близкая нам республика, близкий нам народ. И чем лучше мы будем знать друг друга, мы будем лучше понимать. И это даст толчок к развитию и Башкортостана, и Татарстана. Парламентта мадди булмаган мәдәни мирас турында республика законнары кабул ителде һәм эшли. Мондый документ федераль дәрәҗәдә әзерләнә. Этно-мәдәни сәясәтне гражданлык җәмгыяте институтларында гамәлгә ашыра. Биредә Халыклар ассамблеясе шулай ук Татарстан һәм Башкортстанның дуслык йортлары аерым урын алып тора. Это одно единое культурное пространство. И когда мы сегодня здесь разговариваем о проблемах и татарского, и башкирского, и других народов, которые здесь проживают, на самом деле это проблема даже не регионального уровня. Мы обсуждаем, как решить эти вопросы, наверное, во многом даже в масштабах нашей страны. Мондый форматтагы очрашу соңгысы түгел. Актаныш районы җитәкчелеге Түбән-Кама һәм Краснокамск районы башлыклары белән килешүләр имзалады. Республикада Николай Патрушев булып китте. Иминлек советы секретарының визитының төп максаты Идел буе округында иминлекне тәэмин итү һәм авыл территорияләрен үстерү мәсьәләләре. Парламентарийлар Казанда Мой голос форумында катнашты. Сайлаучыларда физик мөмкинлекләре шикләнгән кешеләргә уңайлыклар тудыру турында фикер алыштылар. Избирательная комиссияда без җыйдык шундый эш комиссияна. Именно бу доступность среда буенча эшлибез ничә ел. Ул комиссияда безнең белән эшлиләр кешеләр, инвалидлар, общественная организация инвалидлар, общественная организациялардан, оннары менә министерство, хезмәт министерстводан, оннары менә бу пандуслар турында ничә мәртәбә аны да эшләргә кирәкдер. Бөгелмәдә Татарстан шәһәрләре автотранспорт проблемалары буенча фикер алышты. Торак төзелеше һәм инфраструктура үсеше буенча парламент комитетының күчмә утырышына транспорт министрлыгы пассажир йөртүчеләр муниципалитет вәкилләрен чакырдылар. Фикер алышының тагын бер мөһим темасы сайлау алды кампанияләре барышында сайлаучылардан кергән наказларны үтәү иде. Узган 2 сайлау алды кампаниясе барышында Дәүләт Советының булачак депутатлары адресына татарстанлылардан 8 меңнән артык мөрәҗәгать кергән. Нигездә алар цөкләндерү, ишек алларын яңарту, торакларны капиталь ремонтлау, юлларны карап тотуга кагыла. Парламентарийлар республика хөкүмәте белән бергә әлеге мөрәҗәгатләрне үтәү буенча юл картасын кабул итте. Күбесе инде тормышка ашырылган. Татарстанлыларның кайбер мөһим үтенечләрен әлегә кадәр канәгатьләндерә алмадылар. Бөгелмә, Лениногорск һәм Әлмәт районнары вәкилләре проблемаларны хәл итү буенча юл картасын үтәүнең барышы турында сөйләде. Юрий Камалтынов ассызыклаганча, наказларны үтәү буенча 4 зона киңәшмәсендә өзеклекләр һәм тоткарлыклар сәбәпләрен табу мөмкинлеге бар. Барысында бер юлы эшләп булмый. Тормышка ашырырга мөмкин булган әйберләргә бюджетта акча планлаштырырга вәгъдә иттеләр. Хәзер республика казнасының параметрлары формулаша. Не может не радовать настрой муниципалитетов, потому что они очень активно работают с избирателями. И даже если там, где есть проблемы по исполнению наказов, людям подробно и доходчиво объясняют, в чем причина и почему это невозможно сделать именно сейчас.
Бөгелмәгә генә түгел, Татарстанның күп кенә шәһәрләренә дә кагыла торган икенче мөһим мәсьәлә пассажирлар йөртүне оештыру. Җирле автотранспорт предприятиеләренең кайберләре пассажирлар йөртергә сәләтле түгел. 2018 елга кадәр Бөгелмәдә транспортчылар пассажирлар йөртүне тәэмин итә ала иде. Бензинга һәм хезмәт хакларына бәя артканнан соң зыянга эшли башладылар. Бу функцияне өлешчә шәһәр ара пассажир йөртүчеләр үз өсләренә алды. Башта парламентарийлар проблеманы урында карады, аннары профильле комитет утырышында сәбәпләре турында фикер алышты. Мәсьәләне яңа республика законы хәл итәргә ярдәм итәчәк. Комитет аны Дәүләт Советының якындагы утырышына кертергә әзерләнә. Парламентарийлар автомобиль юллары һәм шәһәр төзелеше эшчәнлеге турындагы закондагы үзгәрешләр турында да фикер алыштылар. Шулай ук беренче яртыеллыктагы эш нәтиҗәлелеген анализладылар. Парламент хәбәрләре турында шулар иде. Чыгарылышыбызны дәвам итәбез. Бәлә аяк астында. Гадәттән тыш хәлләр министрлыгыннан хәбәр итүләренчә, узган атнада республикада 5 кеше суга батып үлгән. Су коену сезоны ачылдыгына әле. Ял итүчеләр арасында профилактик чараларны үткәрү максаты белән коткаручылар башкала пляжларына рейдка чыкты. Лазар күл төбеннән 28 яшьлек ирнең гәүдәсен табып ярга чыгарган. Отдыхающих недалеко от водного объекта играли в мяч. Су буенда ял итүчеләр туп белән уйный. Бер мәл туп суга төшеп китә. Бу ир туп артыннан суга сикерә. Әллә кинәттән кизән җыера, әллә хәле бетә. Ул кабат ярга езеп җитә алмый, суга бата. Фаҗиганың сәбәпләрен Эчке эшләр министрлыгында ачыклыйлар. Җирле халыкның үз фикерләре. Градус, наверное, 15 есть. По идее-то можно купаться. Ничего такого страшного. В основном и не рыбачит, приезжает. Шашлыки им надо туда-сюда и прочее. Вот. Пьянствует и уходит. Ел башыннан бирле суда 10 кеше батып үлгән. Шуларның 5-се июньнең 1-нче көннәрендә баткан. Фаҗигаләрне булдырмау өчен билгеләнгән урыннарда гына су койнырга, суга аяк килешкерә кирәк. Дежурство ведется спасательно. Коткаручылар 5 пляжда, эш күмәк ялы турында кизү тора. Локомотив, Түбән Идел аръягы, Тирәнкүл, Зураккыш күле, Комсомол пляжлары рәсми санала. Бу урыннарда тырышлап су койнырга була. Коткаручылар гади кагыйдәләрне, суга аяк керергә, балаларны күзәтеп торырга, тоелган урыннарда койынмаска кирәклеген искә төшерә. Фарис Мөхәммәтов, Булашакиев, Александр Решоткин, Дамир Мөхәммәтханов, Татарстан яңалыклары. Кылгалинең Кыйсай Юсуф поэмасы дөнья классик әдәбиятының мәшһүр әсәре. Ул хәтта мәдрәсәләрдә дәреслек итеп кулланылган. Аның кулъязма һәм басма вариантлары кулдан кулга йөртелгән, әсәр затлы бүләк буларак та файдаланылган. 2010 елда Кыйсай Юсуф поэмасы Рауль Бахараев тарафыннан инглизчәгә дә тәрҗемә ителде. Тиздән әлегә әсәргә нигезләнеп сәхнәләштерелгән Юсуф спектакле күрсәтелә. Тулырак хәбәрчебез Мөршидә Җиһан репортажында. Беренче театр спектаклендә сүрәтләнгәнчә, 20-нче гасыр башында татар театрына каршы булган мулла, дин әһелләре бүген нәрсә әйтер иде икән? Тиздән Кыйсай Юсуф дип аталган премьера булачак. Хәзер без Ислам мәдәнияте музеенда әлеге спектакльгә багышланган матбугат очрашуында. 1 сәгать 40 минут эчендә тамашачыга моңа кадәр татар театры сәхнәсе өчен гадәти булмаган спектакль тәкъдим итәргә җыена Кариев театры. Без кичкенәдән Юсуф китабы, Юсуф Зөләйха тарихы белән үскән кешеләр һәм миңа калса бүгенге заман яшьләренә, бүгенге заман баласына бу тарихны җиткерү өчен шулай ук заманча тел һәм заманча алымнар кирәк. Һәм шуңа күрә менә бу җыелган иҗади командада пластика ягыннан да, музыка ягыннан да һәм шул ук вакытта аның визуал картинасы ягыннан да аны яңаша җан өреп, яңаша иттереп тәкъдим итәргә, яңаша төреп бирергә тамашачыга омтылыш ясадылар. Әлеге тема театр сәхнәсендә яңалык түгел, монсы өченче, әмма Юсуф ролен башкаручы актер башкаларны кабатламас өчен ул куелышларын карамаган. Монда без менә режиссер белән билгеләгән 4-5 төп нокта дип әйтик инде. Менә ул сәхнәләрне бик җентекләп эшләргә тырыштык. Килеп чыккандыр ансы инде менә 15-кә күрерсез. Җаваплылыгы бик зур. Юсуф спектакленә махсус язылган электрон музыка, заманча хореография, сәхнәдә ут бизәлеше синтезы булар барысы да яшь тамашачыны җәлеп итү алымы.
Кулгалинең Юсуф кыйссасы әсәре сюжетына Коръәннең 12-нче сүрәсе нигез итеп алынган. Коръән сүрәсе белән бәйле әсәрнең фәнни киңәшчесе Россия Федерациясе мөселманнары диния нәзарәт рәисе Рауил Гайнетдин. Ул дини эчтәлек саклансын өчен нәшидләр, мөнәҗәтләр яңратырга тәкъдим иткән. Журналистлар өчен өстәмә мәгълүмат буларак Милли музей белән берлектә күчмә күргәзмә дә оештырылган. Ул премьера көнендә дә тәкъдим ителә. Менә бу китаплар, менә шушы күргәзмәгә куйган китаплар, алар туган якны өйрәнү бүлегеннән безнең китапханәнеке урнаштырылган һәм безнең сирәк китаплар бүлегеннән монда барлыгы менә 8 китап. Очрашу барышында журналистлар спектакль Кыйсаи Юсуф әсәре белән таныш булмаган тамашачы өчен дә аңлашырлыкмы дип тә кызыксынды. Бу ягына аеруча игътибар бирдек һәм аңлашырлык итәргә тырыштык дип белдерде спектакльнең режиссеры Ринат Әюпов. Аңлашыла торган спектакль. Монда бернинди сораулар юк. Сорауларга урын калдырмадык. Кулгали язган Кыйсаи Юсуф поэмасының төп идеяләренең берсе ил белән Юсуф кебек камил затлар идарә итәргә тиеш. Спектакльне сәхнәләштерүчеләр дә тамашачыга Юсуфны көчле рухлы һәм ышандыру сәләтенә ия, бүгенге катлаулы дөньяда яхшылык үрнәге итеп күрсәтергә тырышкан. Ни дәрәҗәдә барып чыкканын премьера аша белербез. Журналистларга спектакльнең трейлеры күрсәтелде. Туар кояш, тулган ай һәм 11 йолдыз. Матбугат конференциясе тамамлангач, очрашуда катнашучылар өчен экскурсия оештырылды. Кунаклар Ислам мәдәнияте музееның яңа күргәзмәсе белән танышты. Мөршидә Җиһан, Тахир Хәсәнов, Татарстан яңалыклары. Киләсе сюжетыбыз сәхнәне кечкенәдән үк үз итүчеләр турында. Казаныбызның Сәйдәш мәдәният үзәгендә Апуш балалар татар театр студиясенең спектакле күрсәтелде. Тамашачыларга драматург Рауль Бахараев пьесасы буенча куелган Апушның тылсымлы төшләре спектакле тәкъдим ителде. Студияның беренче эше Габдулла Тукай иҗатына багышланган. Балалар иҗатын Татарстан Дәүләт Совет рәисе урынбасары, Татарстан Республикасы президенты каршындагы татар телен һәм Татарстан Республикасында яшәүче халыклар вәкилләренең туган телләрен саклау, үстерү мәсьәләләре комиссиясе рәисе Марат Әхмәтов югары бәяләде. Тулырак Фәннур Хәсәнов һәм Тахир Хәсәнов видеоязмасында. Беренче премьерада студияның барлык шәкертләре дә катнашты. Спектакль өчен махсус костюмнар тектерелгән. Кичәгә театр сөюче тамашачылар белән студиягә йөрүче артистларның әти-әниләре, укытучылары, башка театр студияләре шәкертләре дә чакырылу булды. Милләттәшләребезне без нинди дә булса телебезгә кагылышлы шөгыльгә кызыксыну уятырганда тартырга тиешбез аларны. Чөнки башкача телне аралашмасаң, сөйләшмәсәң, җырламасаң, ул яисә сәхнәдә, менә бүгенге без караячак спектакльдә кебек аралашмасаң, ул телне ничек сакларга инде. Шуңа күрә мин менә бу мәсьәләдәге һәр бер яңалыкны, һәр күренешне, һәр проектны хуплыйм. Аның инде дөрес без теләгән нәтиҗәгә ирешкәне, ирешеп җитмәгәне булырга мөмкин. Әле беренче кыйммәтнең тиерле булган очраклары да бар. Шуңа күрә иң мөһиме башлангыч. Менә андый эшне, андый проектларны башлап җибәреп, үз җаваплыгын алып эшләүче менә авторларга бик зур рәхмәт. Алар милләт җанлы кешеләр. Безнең Казан шәһәрендә менә бара торган бик күп төрле әлегә охшаш проектлар, алар безнең әле бигрәк тә балалар белән бара торган проектлар. Чөнки телне аларда сакларга бик мөһим. Менә безнең буында инде ул тел бар, яңа яшь буында ул бит инде мондый мөхиттә аны саклау җиңел түгел. Шуңа күрә бу башлангычка әлеге менә бу балалар театрына мин бик зур өметләр баглыйм. Һәм Казанда әле аны биредә генә түгел, берничә аның бик күп нокталарда булырга тиеш. Чөнки бихисап күп балаларыбыз бар, безнең йөзләгән мең балаларны бәлки мондый эшкә тартып булыр иде. Шуңа күрә оештыручыларга бик зур рәхмәт. Һәм менә биредәге безнең бу театр башкалар өчен дә матур башлангыч үрнәге һәм киләчәктә шомару уста өчен осталыкны ныгыту өчен ул үзенә күрә бер алдан юл салып бара торган шундый бер матур бер проект булачак дип әйтәм. Бәләкәй Апушны Кырлайда яшәүче Сәгъди абыйсы үз гаиләсенә тәрбиягә ала. Кичләрен Апуш күккә карап йолдызлар санарга ярата. Ул тылсымлы ерак илләр турында хыяллана. Инде йоклап киттем дигәндә, шу, нинди тавыш бу? Әллә инде йорт иясе үземе?
нинди әкиятләр сөйләр микән ул Апушка? Нәни Апушның тылсымлы тешләре дә кайчанда булса Бөек Тукайның әкиятләренә әйләнер. Март айында кастинг үтте. Шушындай Апуш театр студиясы төзелә дигән мәгълүмат чыкты. Һәм шушында безне 175-нче гимназиядә без укыйбыз. Шушында безнең директорыбыз әйтте, Мустафа әйдәле инем катнашып карыйк әле диеп, көчегезне сынык дип шушында катнашты. Һәм аларның рәхмәте менә матур гына әйтеп кастингка уздык. Һәм менә бүгенге көндә безнең улыбыз Мустафа премьерада. Мустафа, кәефләрен ничек уйнайсың? Минем кайфларым бик яхшы, әйбәт, праздничный ярый, бәйрәмче әйтергә ярый. Кастинг үтеше миңа бик ошады. Анда укытучылар безнең бик яхшы. Мин кичкенәдән бик яратам театрны. Мин җырлыйм бик күп, катнашам конкурсларда. Миңа театрда уйнарга ошый. Мин бүген Тышкан ролен башкарам. Менә ничек уйлыйсыз? Сез үсеп җиткәч зур артист булырга телисезме, омтыласызмы шуңа? Мин телим. Мин үскәч артист буласым килә минем. Менә артист профессиясе нәрсә белән кызыксындыра сезне? Балаларны өйрәтергә, балаларны шөгыльләндерергә, театрларга, спектакльгә аларны өйрәтергә, шул спектакльләрне куярга. Син димәк, театр режиссеры буласың киләме? Юк, минем театрда балаларны укытасым килә. Мин бүгенге спектакльдә йорт иясен уйныйм. Миңа бик ошый. Бәлки киләчәктә мин Дәвәти белән Дәвәниевнең юлын тотачакмын һәм киләчәктә шулай ук артист булырмын дип өметләнәм. Студия үз эшен ел башында ук башлап җибәргән иде. Кастингта Казан шәһәреннән Арча, Лаеш, Балтач һәм башка районнардан 100-гә якын укучы катнашты. Спектакль чыгару өчен минемчә бик иртә иде, ләкин Алия Госмановна, Фазрахманова ул чыгарабыз үз рәмзилемне, нәтиҗә кирәк, балалар да, әти-әниләр дә нәтиҗәне күрергә тиеш дип әйткәч, инде мин ризалаштым, ләкин үзем театрда эшләгән кеше буларак, әле профессиональ актерлар белән бер ай ичендә спектакль чыгару бик авыр. Башкарып чыкканнар, балалар да, әлбәттә әти-әниләргә дә зур рәхмәт, чөнки әлбәттә менә шушы әйбернең кирәклеген алар аңлыйлар. Апуш студиясының төп максаты укучыларда татар теленә кызыксыну уяту, яшьләрнең иҗади сәләтләрен ачу, милли мәдәниятны үстерү. Ни гаҗәп, иң кызыклысы шул балалар бик теләп йөриләр. Без аларны бик күп дисциплиналардан өйрәтәбез бит инде актерлык осталыгы гына түгел, сәхнә теле, сәхнә хәрәкәте, вокал. Аларга нәкъ менә театр училищесындагы кебек бик җитди рәвештә өйрәтәбез һәм орышабыз, ачуланабыз. Без бик кырыс укытучылар диюдән курыкмыйм, ләкин алар шулай да кызыксынып киләләр. Бәлки менә шушы җитди караш аларны киресенчә кызыктырадыр да. Һәм алар инде үзләре дә моңа ниндидер бер түгәрәккә генә кебек карамыйлар, нәкъ менә театр студиясына итеп, хәтта эшкә килгән кебек киләләр һәм аларның мөнәсәбәтләре бик җитди шушы әйбергә. Араларында әле Нәҗибә Ихсановалар да булыр, Әсәр Шакировлар да булыр. Чөнки балалар чынлап та беренчедән алар илекне узган балалар, кастинг аша узган балалар. Шуңа күрә инде алар яхшылардан яхшыларны сайлап алдык без. Шуңа күрә һәрберсе сәләтле, һәрберсе үзенчәлекле, тавыш тембры үзенчәлекле. Кемгәдер бию күбрәк бирелгән, кемгәдер актерлык ягыннан нык ачылды студияга килеш. Кемдер әле ачылып бетмәде, ләкин һичшиксез ачылачак. Иң мөһиме менә шушы теләкләре сүнмәсен дә, шушы менә күзләре янып торсын. Проект Казан мэриясе тарафыннан тормышка ашырылды. Студияга йөрү бушлай булды. Беренче студия проекты уңышлы нәтиҗәләр күрсәткән очракта Апуш татар театр студиясын алдагы елда Ленин исемендәге Мәдәният сараенда зурлап ачу тантанасы планлаштырыла. Фәннур Хәсәнов, Тахир Хәсәнов, Татарстан яңалыклары. Әлеге сәгатькә шундый яңалыклар иде. Берничә минуттан эфиребезне хәерле көн Татарстан тапшыру дәвам итә. Без яңалыклар иҗат төркеме бүгенгә сау булашабыз. Үзегезне һәм якыннарыгызны саклагыз. Сау сәламәт булыгыз.